Кайнар шундый яхшы энергиялы сәламнәремне юллыйм мин сезгә. Туган тел телеканалының сәр тапшыруының авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина. Уфтанма шоу дип аталган зур көчле иң тике артистлардан торган концерт дуслар көтелә. Әйдәгез, бик мощный булачак дусларым, рәхәтләнеп бергәләшеп, шушы атмосферада булыйк, карыйк, күрик, һәм дә әлбәттә күңелләргә бары тик җылы матур хисләр алды. Тулыланып дусларым. Инде бүгенге кичәгә килгәндә Ленар, әтиеңнең җырларын беләбез инде, башкарасың, менә беренче тапкыр кашан син аның җырын сәхнәләрдә башкарган идең? Гомумән тормышыңда кашан башкарган идең? Нинди җыр ул? Әйдә шуны искә төшереп китик әле. Чыннан инде гомумән беренче тапкыр чыккан сәхнәгә исемдә менә булган, ул да 5 яшьтә мин чыкканым сәхнәгә әлбәттә. Бәләки яшьтән генә тагын 5-тә, 1 яшьтән 2 яшьтән мин сәхнә ортасында, сәхнә тормышы белән яшәгән кеше, шул беренче тапкыр инде 5 яшьтә чыкканым сәхнәгә. Әтиемнең җырын беренче тапкыр хәзер искә төшерсәм, ул да булса Ярмәкәй чишмәләре 6-7 яшь тирәләрендә без аны җырлаган идек. Шуннан инде шундый, менә шундый матур юбилей кичәләрендә гомумән шундый яхшы артистлар белән дәрәҗәле бит инде. Ул вакытта әлбәттә алар бәлки дәрәҗәле дә булмагандыр инде. Фәдис Ганиев, Айдар Галимов алар шушы Ярмәкәй сәхнәсендә инде мин алар белән бергә чыккан кеше. Шуңа шундый минем хатирәләр. Алайда үзең бердә сәнгать юлын төп шөгыль итеп сайламагансың, әйме? Әлбәттә. Бу сиңа теге ни генә теге хобби кебек кенә сәнгать. Хобби дип яраткан эш хобби түгел бит. Ул минем җан тартылышы. Шул гына, шуңа күрә мин үзем шул эш белән шөгыльләнәм. Бик тә танылган җырчы әйтмешләй Галия Султанова аның белән сөйләшкән бар, ул әйтә иде, күңел тарта бит. Шуңа күрә син җырлыйсың инде, шуңа күрә мин күңел тарта, җан тарта, сәхнә тарта гөлдә үзем. Сәхнәдә бар борчылулар барса да югала. Анда икенче төрле барса да. Әмма ләкин сәхнә иҗат синең төп шөгылең түгел. Әйтергә кирәк, Тәнзилә апа әйтеп киткән шәйн Ленарның аның бөтенләй икенче юнәлеш эше, аның бик тә шундый җитди эштә эшлисең, син һәм җитди сферада. Амысы инде чынлап та җаны тарткан, күңеле тарткан иҗади эш. Раиса апа, без сезне яратабыз. Безнең абзыйны зур бәйрәм белән котлыйбыз, матур артистларга зур рәхмәтебезне әйтәбез, аны хөрмәт итеп килгәннәре өчен. Мы с Ермекеева приехали специально посмотреть концерт нашего любимого, дорогого композитора Раиса Ханнановой. Очень красивый концерт, он такой талантливый, поет песни самые от души, которые идут. Спасибо ему огромное, мы его любим, обожаем его песни. Здоровья, благополучия, счастья желаю. Кыздырып шундый матур итеп үзенең чыгышын тамамлады Руслан Сайфутдияров. Ошадымы үзеңнең чыгышың? Гомумән, Уфада көчле энергетика, монда килгән саен яшәреп кайтып китәм. Шуңа ошады, бик ошады. Бигрәк тә Раиса абый Ханнановның җырларын җырлаш көчләр кирип китә диң инде. Әйе, һәрбер җыр уникаль, һәрбер җыр истәлекле, һәрбер җыр шундый матур, һәрбер җырны тыңлыйсы килә. Шуннан да ул бик сирәк нәрсә бит. Бүгенге көндә Раис Ханнановка нинди теләкләр җиткерә икән Руслан Сайфутдияров? Ең беренче Раис абыйга батырлык, тазалык. Әйе. Гаилә бәхете менә күренеп тора сәхнә артында. Тәнзилә апа белән бергә шундый бер зур гаилә, бәхетле гаилә булып йөриләр, бер-берсен караш белән аңлыйлар. Шуңа күрә король кебек утыра, үзегез күрәсез. Тәнзилә апа 21 малайлары да Аллага шөкер, менә шундый бер көчле гаилә булып, яшь гаиләләргә үрнәк булып, һәм безгә тагы да инде яшь артистларга зур сәхнәгә менергә ярдәм итсәм һәрвакыт. Без һәрвакыт аларга үзебез дә ярдәмгә киләбез. Бер генә шалтыратсыннар, бөтен нәрсәне эшләйбез шул. Яңа җырлар, яңа көйләр, матур-матур. Һәм
Allah birsa indi kelajakta Bашкортстанның һәм Татарстанның халык артисты Дигән исемләргә лаек Әйе. булырга насыйп булса, Рәис абый һәм сиңа. Руслан Сайфутдинов, Роза Хайруллина. Хөрмәтле дуслар, бүген безнең тамашаны ике алып баручы алып бара. Һәм инде беренчесе аның Игорь Бегалиев булса, икенчесе безнең Сөмбел Даутова. бик шатбыз сезнең белән танышуга. Сөмбел, сез кайсы яклардан? Тумышым белән Туймазы районыннан. Хәзерге вакытта Октябрьский шәһәрендә эшлим, яшим. Сез Уфа шәһәрендә беренче тапкыр әле концерт алып барасыздыр. Уфа шәһәрендә, үзем Уфа шәһәрендә белем алсам да, Закир Исмәгыйль институтын таба басам да, теге елны гына, бу елны менә шушындый бәхет тиде. Шушындый олы, тантаналы концерт алып барырга. Менә беләсезме, шундый хисләр килде күңелемә. Мин бит инде сезнең гаиләне якыннан беләм һәм мин форсаттан файдаланып, шушы матур күркәм гаиләгә рәхмәт әйтәсем килә. Кайчандыр алар миңа ышанып, үзләре белән хәтта ки Оренбург каласына гастрольләргә дә чыкканнар әле. Тәнзилә ханым һәм Рәис әфәнде. Шул еллар өчен сезгә рәхмәт. Шул еллардагы сезнең белән булу өчен рәхмәт. Һәм Рәхмәт, бик зур. Безнең җиңел кулдан менә уңышлы гына иҗади эшләр эшләп маташасың. Без дә бик шат синең шушылай үз юлыңны тапканың өчен. Молодец. рәхмәт. Уңышлар сезгә, Әйе, алтада уңышлар. уңышлар. Әйе, амин, амин, шулай булсын. Тәнзилә апа, ут кебек, ут чәчеп тораймы? Рәхәтне шундый кеше белән яшәве, илһамландыра да, кирәк вакытта төзәтеп тә җибәрә, позитив энергиясын да бирә. Шулай бит, Рәис әфәнде? Мин инде әзрәк салмаграк кеше, шуңа күрә менә Тәнзилә бу әгәр дә алай шәбәйеп тормаса, мин бөтенләй сүнеп тәбеткән булыр идем. Тәнзилә апага һәйкәл куерлыктыр инде ул. Әйтергә кирәк, дуслар, кайгының да иң зурысын кичергән ханым. Артистларның да төрле тәүлекнең төрле сәгатендә, төрле халәттә кабул итеп, сыйлап, ашатып озата торган ханым. Шулай. Алар барысы да илһам бирә, алар яшәргә дәрт бирә. Кеше килсә, кунак килә, сыярта дип инде. Бер кем генә дә килмәсен, бер кем дә ашап бетереп тә китми. Киресенчә, алар сиңа рәхмәт әйтеп китәләр. Ә бер рәхмәт мең бәладән коткара. Шуларның рәхмәтләре белән бәлки без шулай уңышлы гына эшләп һәм яшәп ятабыздыр. Шулай дип уйлыйм мин. Шул. Соклангыч ханым, Рәис әфәнде, әйдәре менә камерага, бөтен Туган тел телеканалы Сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары каршысында үзегезнең мәхәббәт, ихтирам хисләрегезне Тәнзилә ханымга җиткерегез әле. Без инде шулай гомер, озак гомерләр бергә яшибез. Быел Алла бирсә 45 ел Ел була. булырга тора. Шундай юбилей инде. Әле бу безнең юбилей түгел инде, бәдәле менә 50-сендә, 60-сында Алла бирсә үткәрергә дип торабыз инде. Бер-беребез белән бик матур яшәп ятабыз. Амин. Әйе. Яратам сине, Тәнзилә. Яратып яшәп ятабыз. Әйе. Яратышып. Хөрмәтле Туган тел телеканалының Сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары, сезнең каршыгызда легендар җырчыбыз, үзебезнеке яраткан Айдар Гани улы. Ягънидән хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр барыгызга да. Бүген төп герой ул Рәис Абыйхананов. Аның хөрмәтенә җыелдык, аны зурлап, аңа рәхмәт әйтеп җыелдык. Ничә еллык иҗатыбыз өчен, ничә еллык халык арасында безне берләштереп торган җырлар өчен. Мин инде теге мактана алмыйм, Рәис абыйның күп җырларын мин җырладым дип, иң популяр җырларын бәлки миңа эләкмәгәндер дә. Әмма ләкин, мәсәлән, Ярмәкәйнең чишмәләре җыры минем өчен бик кадерле. Ул районның гимны, Ярмәкәйләрне берләштерә торган җыр икән беләм. Шуңа рәхәтләнеп җырларга тырышам ул җырны, мөмкинчелек булганда, кирәк булганда, урынлы булганда. Бүген уйлыйм инде ул бик урынлы булды һәм Ярмәкәйләрне зурлады үзенең иҗаты белән дип әйтер идем Рәис абый. Тагын бер ягы бар бит, әйтеп куям инде фикеремне. Ул бит үз туган җирендә, туган төбәгендә яшәп, шунда иҗат итә. Бу бик отышлы.
ул халыкның ничек тын алуын, ничек яшәвен, үткәнен, киләчәген уйланып, кайвакыт хафаланып, кайвакыт шатланып, кайвакыт горурланып язучы кеше, иҗат кешесе, чын иҗат кешесе. Ярмәкәй чишмәләре җырына аерым тукталып китәс килә. Сез аны шул тиклем башкарасыз, Айдарган ел. Ул искиткеч башкарылыш. Ярмәкәй районы чынлап гимну, Ярмәкәй чишмәләре җыры аеруча сезгә аерым шуның өчен рәхмәт әйтәс килә. Һәр вакытта төпле фикерләр, кем турында ничек кенә сорамасаң да, сездән шундый акыллы фикерләр. Сез гомумән менә Айдарган елы кешене бер күрдән үк аңлыйсызмы аның менә ниндирәк ичке дөньясы икән? Әллә инде еллар уза барып, аның белән аралаша инде нәтиҗәләр, хисләр уянамы сездә? Бер күрүдән генә кешене тулысынча аңлап бетеп була дип әйтсәң, мин ышанмасым. Аның өчен еллар да кирәк, сынаулар да кирәк, ниндидер мизгелләр кирәк. Шуннан тагын нәрсә, каягыт яңлышып та каясың, каягыт бер кешене белер өчен бер-ике авыр сүз дә җитә, бер-ике мактау сүз дә җитә. Төрлечә инде. Шуңа күрә шәхсән бүгенге герой турында әйтсәк, сездә Рәис абый шундый тыйнак та, шундый эчтәлекле дә, талантлы икән аңлыйбыз барыбыз да. Һәм халыкчан, халык арасыннан булган халык композиторы. Рәис абыйның нинди сыйфатларын үзең алдың? Кайсы якларыңны син үзең менә әтиемә ошаганмын бит дип әйтә аласың? Бар инде аның әлбәттә сыйфатлары аның бит инде әлбәттә алынган. Гомумән Тыныч кешеләр сез икән. әлбәттә тынычлык, тагын нәрсә дип әйтим. Шундай йомшак кына әдәпле итеп сөйләшәсез сез кешеләр белән. Ну, ләйрозы, белеп торасың барсылар. Якташлар бит, якташлар багыш белән бит инде. Нәкъ шулай инде, шундай гадәтләр бар, әлбәттә тиімлеге ягыннан алынган. Билалар белән горурланам. Нинди теләкләр җиткерәсең килә киләчәктә әтиеңә менә тормышында һәм инде иҗат дөньясында? Ну, иң мөһиме инде бүгенге көндә ул әлбәттә сәламәтлек булсын, безнең янда булсыннар, озак еллар, шундый гына теләкләр инде. Бәхетле тормыш. Шулай тагы да шундый юбилей концертларын оештырырга язсын, Алла бuyursa. Амин, амин дуслар. Без Мадалинар белән әңгәмә курганда безнең менә йөрәкләребез инде дөп-дөп тибә, чөнки сәхнәдә Айдар абый Галимов Ярмәкәй чишмәләре җырын башкара. Искиткеч. Рәис абый инде ул безнең билгеле шәхес, ул безне бөтен Россияга таныткан кеше. Безнең җырлары буенча biz аны бик хөрмәт итәбез, бик якын итәбез, безнең авылдашыбыз. Менә шуңа концертына килдек, бик ошадык. Рәис абый, без сезне яратабыз. Мин шушхатлы неймен рәхмәтлемен сезгә шушхатлы концертларны оештырганыгыз өчен. Әлхәмдүлилләh, тагын да сезнең белән очрашырга язсын. Әлхәмдүлилләh. Рәис абыйга нинди теләкләр җиткерәсегез килә? Ой, Рәис Ханнанов бит инде безнең самый такой крутой безнең композитор. Самый аның җырларында без тәрбияләндек, без бит корт кешеләр бит инде. Безнең балалар, без до сих пор безнең балаларны стараемся аның җырларында тәрбияләргә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Дуслар,
Bu чынлап та сенсацион вакыйга. Карагыз әле фойеда безнең берсеннән-берсе талантлы баянистлар кәнәшәсендә Ярмәкәй районының башлыгы Ришат Амирова да рәхәтләнеп башлап биде. Аннан инде гармонын кулына алып матур итеп безнең баянчыларыбызга, гармончыларыбызга кушылып уйный да башлады. Роза Хайруны сине җибәрми бит инде ул бит. Ничек хәлләр, кайфләр? Әле вакыт бар, сөйләшеп ала алабызмы? Бар, 2 ел калды. Ага. Сыгышка тиклем, рәхмәт. Мине бик тә шатман күрү. Рәхмәт, Радик. Когда я ижади тормышымды башлаганда, Роза гелдә бергә бул, якын булды. И бергә булды. Син үзең рәхмәт мине якын итеп чакырганың өчен. Әйдән монда без яшәп китик, әйме уфтанма җырына яңа сулыш биргән кеше син. Гомумән сиңа качан менә ничек идея килде? Нәкъ шушы җырны сайлап алырга. Ничек булды Рәис абый белән танышу? Әйдә барсын да үзең сөйләп китә, Радик. Рәис ага менән әйткәндәй, беләгезме, уны эзләп табып, авылына барып, өенә барып, өен табып, уңа үзенә өенә килеп, прямо вот лично танышырга булдым. Һәм инде әйтәм, Рәис ага, давай вот уфтанма ярыңды, можно я сделаю, говорю, ну, русский әйткәндә, я говорю, можно сделаю. Ул әйтә, Радик, куштым, конечно, әйтәм, зур рәхмәт. Үзем рөхсәт сорап, лично үзеннән, ул миңа шундый, в общем, дау. Синең популярлыгың уфтама белән тагы да артты миңа калса, син үзең кешәсең моның белән, Радик? Килешәм, әлбәттә, потому что уфтанма яры минең концертларда иң һуңгы йыр. Иң һуңгы йыр, һуңгы йыр булган йыр ул иң популяр йыр. Шуның өчен Рәис ага зур рәхмәт, матур йырдары өчен, үзе кишелекле булган өчен. Ул снап та үзе бик ихлас кеше. Шуның өчен мин аны бик нык хөрмәт итәм һәм рәхмәтлемен уңа, уның матур йырдарына һәм инде шундый матур концертка. Радик, бер генә сорау, син бит хәзер өйләндең, без сине аның белән тәбрик итәбез, әйме? Менә әйт әле, өйләнгәч нәрсә эшләргә ярамый икән? Нәрсәләр аңладың әле син? Носки юарга ярамый. Димәк, юып бирәләр. Өйләнгәч носки юарга ярамый. Ниндидер кагыйдәләр бармы гаиләгездә? Яшь гаилә буларак. Әйдә, уртаклашып кит әле. Яшь гаилә башлыгы буларак. Так, әләсе, ну, кагыйдәләр, бер-беребезне хөрмәт итәргә, беренчедән, бер-беребезне ишетергә, тыңларга, әлбәттә, чөнки вот ул миңа кайбердә элегрәк әйтә, мин ишетмәйдем. Үземне ишетмәм булышып тик йөрим, Азак аңлап итәм. Ул бит миңа әйтте. Ул миңа бит бер генә тапкыр әйтмәне, ул күп тапкыр әйтте. Мин уны ишетмәгәнем. Һәм инде әлеге вакытта мин шуны искә алып, әлбәттә ишетергә тырышам. Мин сөйләм, син ишетергә тырышам дип әйтеп куй инде. Но носки юмаем. Рәхмәт, уңышлар. Сәхнәдә кызганнан кыза бара, менә Ришат Тухватуллин үзенең чыгышын кызып, пешеп, янып башкарды. Ничек хәлләр? Сандугаш үттеме бүген халыкка? Үтте миңа калса, мондый матур җыр иҗат итеп биргән Рәис абый Ханановка зур рәхмәт. Мондый матур җыр халык күңеленә үтмәскә мөмкин түгел. Әлбәттә, бер дулкында халык синең белән бу җырны башкарды. Мин карап торам Instagram чатерләрендә, калган шәһәрләрдә шулай ук синең белән бергә кушылып җырлый халык, шулай бит? Аллага шөкер. Нинди генә шәһәргә барсак та, чит илдән
butun ilden дип әйтик, безнең хәзер бит интернет күләмендә тикшерергә була, кайда сине күбрәк тыңлыйлар, әйме? Менә шушы җырны безнең бөтен ил белән дисәк тә була, кайда безнең татар башкорт халкы яши, безнең милләттәшләребез яши, алар шушы җырны беләләр. Һәм инде мин үзем танылуым белән дә менә шушы җыр аша Рәис абыйга, Ханнановка рәхмәтемне әйтергә килдем, рәхмәтемне белдерергә килдем бүген концертка. Рәхмәт. Һәм бер ике теләк. Дуслар, чыннан да соңгы хәбәрләрдән соң сезгә барыгызга да саулык, сәламәтлек телисе килә, якыннарыбызның, туганнарыбызның кадерен белеп яшәргә булсын. Иң мөһиме, үзебезнең халыкка хас булган шушы моңыбызны, җырларыбызны, миллилегебезне югалтмасак иде. Бергә булыйк, җыр моң белән яшик дуслар. Рәхмәт барыгызга да. Тышқа қарап, ауызына ерайым, ертені тұрасы да бар, сиыры сауасы да бар. Ерімі сұрый, баламы жылый, шәйлері қуясын да бар. Оңғаға атласам да бар, солғаға атласам да бар. Бітмәсі дүния мәшәқәті, отырып жыласам да бар. Тәнзиләнең апасы булам, Рәис безнең киявебез була. Без аны бик нык яратабыз. Аның җырларын һәр вакытта мәҗлесләрдә җырлыйбыз. Кайсы бер җырларын даже безнең әниебез дә кушылган менә киләява бер балатны, аның сүзләре белән ничек аны халык яратты. Даже мин үзем шәхси урыс дусларыма, урыс дусларыма тәрҗемә итеп уфтанманы. Не грусти, не грусти, не грусти. Исәнмесез. Бүген безнең өчен Уфада бик зур бәйрәм. Без шул бәйрәмне олы итеп, хөрмәт итеп, безнең Рәис изине хөрмәт итеп Уфага килдек Оренбур якларыннан. Оренбур якларыннан сезгә зур сәламнәр китердек. Без Езнинең иҗаты белән иң беренче танышучылар, һәр вакыт аның җырларын җырлаучылар, ытаучылар ул җырларын. Без анарга үзебезчә халык бәясе биреп, һәр вакыт шул җырларны тыңлап, җырлап, халыкка җиткереп шул җырларны җырлыйбыз. Аны бүгенге бәйрәм белән котлыйбыз. Рәис изнигә, Тәнзилә апага бик зур рәхмәтлебез. Аларга исәнлек, саулык, тыныч, тигез тормыш телибез. Һәм шулай ук балалар белән, безгә, безнең белән бергә, агайнысы, безнең агайны күп, зур ишле гаиләбез. Шулай бергә матур итеп яшәргә язсын. Концерт бик матур бара. Искиткеч артистлар, шул хәлле илһамландык, шул хәлле илһамландык. Молодцы, уфалылар да бергә килгәннәр, туп-тулы клуб. Рәхмәт. Мин Тәнзиләнең икенче апасы. Шуңа күрә менә Рәис киявенең шушы җырларына бүген битараф булмаган, чын күңелдән җырга моңга гашыйк тамашачы утырды. Һәр бер җырына алкышлап, һәр бер җырын күңелдән үткәреп, менә шул кадәр җыр бәйрәме бүген булды. Бу бәйрәм инде бик истә калыр дип уйлыйм. Бүгенге артистлар, бүгенге тамашачылар, бүгенге менә җыр моң шул кадәр. Рәиснең җырлары аның халык моңы, аның бөтен сире моңлылыкта, халыкчан җырлар. Чөнки ул җырлар чынлап та Ярмәкәйнең гүзәл табигатыннан алынган. Ул җырлар менә шу Урал тауларыннан, шул менә Башкирияның, Башкортстанның bitmez tükenmez güzelliği bana ucurlarda şagala. Elbette indi bunda küngül jılısı, muhabbet, tugan ilge, tugan jirge hem elbette bana üzünün yaratkan kişisine. Tugan jirge, tugan teline karıyız, yaratabız sizni. Bik yaratabız tugan jirge. Biz şunda tuganыбыз бар икәнне белән бик нык горурланабыз. Аның җырларын үзебезнең балаларга да өйрәтәбез. Шулай итеп бу матур җырлы моңлы традицияләрен дәвам иттербез дип уйлыйбыз. Һәм шулай ук бүгенге концертка бөтен килгән артистларга бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Үзләренең вакытларын жәлләмичә килгәннәр безнең Езнине ылылап, хөрмәтләп, зур рәхмәт аларга иҗатларында уңышлар теләп калабыз. Исә Бадретдинова, без сезне янәдән Башкортстаныбызда күрергә бик шатбыз. Һәм инде бүген әйтергә кирәк, шушы уфтанма шоуда сез
иң яшь башкаручы. Әйтәсем килә, Рәис абый җырларын әле сез күптән түгел генә җырлый башладыгыз. Монда катнашучылар инде күптәннән башкаралар. Ә сез иң яше әле, иң шундый бәләкәче. Әле уйлап торам әле, чынлап та иң яшем микән дип. Әйме? Әйе шулай. Ни өчен һәм нәрсә себеп җәлеп итте аның иҗаты сезне? Бер үк вакытта уйландыра торган, үзебезчә якын, гади һәм тирән мәгънәле дә. Менә прям симбиоз шундый бер төрдә. Искиткеч җырлар мен bir-iki җырына игътибар иттем дә, киттән арысын менә бүтән җырларымда да казына башладым. Надо же мен Мин әле сезнең космос залында Мәскәүдә уздырылган концертыгызны карадым. Анда да халык уңга карасам да, юк сулга карасам да рәхәтләнеп кушылып җырлап утыра. Мәскәү тамашачысы 1000 халык залда, бүтүнесе бер авыздан җырлап утыралар. Әйе. Бүгенге көндә сезнең репертуарда ничә җыры Рәис Ханнановның? 3. Күңелегезгә иң якыны. Менә җырлаганда просто рәхәт. Карасам да юк, сулга карасам да юк. Нинди теләктә җиткерәсегез килә менә бүгенге көндә Рәис Ханнановка? Озын-озак еллар иҗатта кайнап яшәргә насыйп булсын иде. Гомумән иҗат кешесенең җырлары сәхнәдә яңгыраган сайын кеше яшәрәдер дип кабул итәм. Җырласыннар. Теге бу минем җыр дип тарткалашып ятуны гомумән аңламыйм эстрададагы. Яшьләр җырласа күңелле иш инде. Бу тәлип белән яши дигән сүз, яшәрә дигән сүз. Ой, мин бик шатмын. Бергә яшәргә, бергә иҗат итәргә насыйп булсын. Радик Юлякшин, Рәис Ханнанов җырлаткан «Уф, таныма» җырын башкара дуслар. Сүз белән аңлатып бетермәслек мондагы энергетика. Уф, таныма. Радик Юлякшин, Рәис Ханнанов. Йөзләгән
хитлар авторы, легендар шәхесебез, уникаль композитор Рәис Ханнановның «Уфтанма шоу» дигән тамашасы шуның белән тамам. Ә без инде үз чиратыбызда сәйретеп кенә тапшыруы Рәис Ямалетдин улын 65 яшьлек юбилей тантанасы белән һәм инде шушылай баш калабыз Уфада мега грандиоз сенсацион вакыйга концерт оештыру белән дә котлыйбыз дуслар. Чөнки бүген безнең залыбызда бик кызу булды, бик күңелле булды. Иң көчле, иң популяр, иң мега текә артистлар үзләренең Рәис Ханнанов иҗат иткән җырларын башкардылар. Ә без инде дуслар үз чиратыбызда сезгә һәрвакыт сәламәтлек, иминлек, мәхәббәт теләп, Туган тел телеканалының сертип кенә тапшыру һәм мин тапшыруның авторы алып барышысы Роза Хайруллина киләсе матур очрашларга тиклем сау сәламәт булыгыз димен.